Рәсүлләр иман символы. Ышанамын бер күктәге атама, күкне җирне барында ул булдырган дип. Ышанамын бер Ходай Гайса Мәсихкә, Аллаһының бердән-бер угылы дип. Изге рух куәте белән Мәрьям кыздан тәнләнеп кеше булган дип. Понтий Пилат вакытында безнең өчен хаҗга кадакланып, газапланып, үлеп күмелгән дип. 3нче көндә үлгән җиреннән терелеп торган дип. Күккә күтәрелеп атаның уң ягыннан утырган дип. Тереләрне һәм үлгәннәрне хөкем итү өчен киләчәк дип. Ышанамын изге рухка, тере итүче Ходай дип. Атадан чыга дип. Ата белән, угыл белән тиң табынулы, тиң данлаулы дип. Ышанамын изге гыйбадәтханәгә. Рәсүлләр аркылы бөтен җиргә куелган бер генә оружием дип. Изгеләрнең аралашуына, гөнаһларын кичерелүенә, үлгәннәр тиреп торачак һәм мәңге тормыш булачак дип көтәмен. Амин. Минем раслау сүзем. Раббы Аллаһым, Хуҗам, мин синең изге язмаңа таянып гыйбадәт кылам. Синең анда әйткән сүзләрең минем өчен хакыйкать. Анда язылган һәрбер сүзеңә ышанам. Мин әлеге вакытта анда язылганнардан шуны аңладым һәм аны синең алда исбат итәм. Минем тәнем изге рух йорты. Изге рухны миңа Аллаһым син үзең бирдең. Һәм ул миндә яши. Мин үз тормышыма ия түгел һәм мин кыйммәт бәягә җылып алынганмын. Шуңа күрә барлык тәнем һәм җаным белән сиңа гына бердән-бер изге Аллаһыма хөрмәт күрсәтәм. Коринтләргә 1-нче хат, 6-нчы бүлек, 19-20 мәдхия. Амин.